Башкалабыздан Казан Экспо үзәгендә 10-нчы халыкара махсуслаштырылган Дорога 2022 күргәзмәсе уза. Форумның төп темаларының берсе Россиядә юллар төзү буенча 5 еллык планны тормышка ашыру. Киң күләмле күргәзмәне хәбәрчеләребез дә карап кайтты. Форум Россиянең абруйлы белгечләре юл транспорт комплексы вәкилләрен берләштерүче иң зур фикер алышу мәйданчыкларының берсе. Күргәзмәдә 300ләп оешма үзләренең казанышларын тәкъдим итә. Биредә юл төзү өлкәсендәге алдынгы үрнәкләр, юл сервис объектлары, урамнарны, юл кырыйларын яктырту иҗатланмалары урын алган. Запас частьләрне бөтен яңа оборудованиелар белән җитештерәбез. Слесарный цех, сварочный цех, покрасочный цехлар белән. Безнең эшебез тукталмады, әкрен бара. Без тагын да алга чыгып китер өчен бүген ярминкәгә килдек. Үзебезне күрсәтеп, бездән әйберләр алсыннар дип инде үсәсе килә эскә таба. Әкрен генә бер ел булуына карамастан барыбер алга барабыз. Продукцияны алалар. Татарстанда да, Россиядә да продукциялар бара безнең. Алдагы елларда илебездә юлларны төзү һәм төзекләндерү 5 еллык план нигезендә алып барылачак. Беренчеләрдән булып стратегик юлларга өстенлек бирелә. Алар арасында Татарстан аша узучы Мәскәү-Казан-Екатеринбург федераль трассасы да бар. Илебезгә карата кертелгән шикләнмәләр юл төзелеше өлкәсендә эшләүче хезмәткәрләрне дә яңа эш алымнарын кулланырга этәрә. Төзелеш барган юлларны Россия регионнарында җитештерелгән материаллар һәм машиналар белән тотырыксыз рәвештә тәэмин итү, аларның сыйфатын үстерү көн кадагында тора. Мисал өчен Алабуга автомобиль заводы заманча җиһазландырылган, дөнья стандартларына туры килгән беренче автогрейдер җитештергән. 3D нивелирование дигән җайлама куелды. Менә ул беренче пока безнең беренче экземплярда эшләргә кирәк. Коллективны сакларга техника бит кирәк. Тем более теге ни әйтмешли безнең илдә һәр юлларны төзү иң беренче планга куелды. Җитәкчелек ил буенча. Шуңа күрә техника кирәк. Шуңа күрә без аны инде чыгарга тырышабыз. Сыйфатлы салынган юл имин юл, микросюрфейсинг, вакытлыча җәелә торган, калынлыгы бар 1 сантиметр булган асфальт Россиянең барлык федераль трассаларында куллана. Заманча каплау юлларны капиталь ремонт ясаганчы мөмкин кадәр озаграк саклап калырга ярдәм итә. 3 көн дәвамында үткәрелә торган форум кысаларында юл белгечләре әзерләү мәсьәләләре каралачак, түгәрәк өстәлләр, конференциялар узачак. Эльза Ахмәҗанова, Рамил Хабибуллин, Татарстан яңалыклары.